Hayırlı cümğa kişilerim, hürmetli televizor qarawçılar. Efirde Sabah Dolqunları televideniyesi. Soңгы günlerde rayonumuz turmuşunda bulgan yangiliklar turunda Atna informasyon programmasının bugünkü çıgarılışında söylerbiz. Bu atna 1 oktyabr Халыкара өлкәннәр көнен билгеләп үтү белән истәлекле. Әлеге дата күп чараларны үз эченә ала. Шуларның иң күңеллесе тормыш сукмагыннан тигезлектә 50-60 ел янәшә атлаучы парларны хөрмәтләү. Быел район буенча 41 пар алтын туйларын, тагын 8-е 60 ел бергә яшәүләрен билгели. 1 октябрь көне әлеге гаиләләрнең 34-те бәйрәм чарасында катнашты. Тантана Эльвина ресторанында үтте. Иң зур бәхет чәчкә чал кирсә дә парлап атлау гомер үренә. Районыбызның алтын парлары шушы исемдәге матур, күңел кылларын тибрәтүче күркәм бәйрәмгә чакырылы иде. Чара һәр вакыттагыча ЗАГС бүлегенең юбилярларының затлы никахларын теркәү белән башланды. 34 пар никахын яңартып, нәкъ 50 ел элек тантаналы шартларда гаилә учагын тергезгән мизгелләрен кичерделәр бу көнне. Төрле тармакларда эшләсәләр дә, тормышта төрлесен кичерсәләр дә, бер-берләренә биргән антларын бозмаганнар. Тугрылыкны шушы көнгә кадәр саклаганнар, балалар үстергәннәр. Бүген инде аларның игелекләрен күреп гомер итәләр. Байлар сабасында гомер итүче Илнур Тимер улы һәм Рузия Сәхип кызы Фәттаховлар бер-беренә булган тугрылыкларын бүгенге көнгә кадәр саклаган. Рузия ханым үзе арча кызы. Юллама белән Саба җәмәгать туклануы берләшмәсенә эшкә килә һәм Саба районы Яңа Мишән авылы егете Илнур белән танышып, матур гаилә корып җибәрәләр. Гаилә башлыгы район хакимиятенең төзелеш бүлегендә хезмәт куя. Бер ул, 2 кыз тәрбияләп үстергәннәр. 5 оныклары бар. 50 ел яшәү ул инде артка борылып караганда бик зур гомер. Аның өчен бергә яшәү өчен сабырлык, тигезлек, бер-береңне аңлап, санлап, хөрмәт итү шушы чорга китереп җиткерә дип уйлыйм инде мин. Бүгенге шушы мәҗлескә, өлкәннәрне котлау мәҗлесенә бик зур рәхмәт оештыручыларга, бик күркәм. Монда катнашучыларны тагын бер кат шушы олы бәйрәм белән котлыйсы килә. Алда көннәрендә тигезлек, тынычлык, күңел тынычлыгы, матур тормышлар. Шулай ук байлар сабасында яшәүче Микаил абый һәм Рәсима апа Ибраһимовларның мәхәббәте дә сүрелмәгән әлем. Бер-берсен аңлап, илгә көнгә лаеклы 3 кыз үстереп, бүген аларның рәхәтен, тормышларының тәмен тоеп, 7 онык сөеп гомер итәләр. Рәсима апа гомере буе Саба үзе хастаханәсендә шәфкать туташы, Микаил абый исә Урта Саба ярдәмче хуҗалыгының баш инженеры булып хезмәт иткән. Бу безнең өчен бик зур бәйрәм. 50 ел яшәү менә теге нәрсә дип әйтәм инде. Күз алдына китә алмыйдыр иман арсы. Аңарсы яшәрбез дип уйлаган юк инде. Ну бик әйбәт, бик нәрсә. Бик яхшы хатирәләр булды. Рәхмәт барсына да оештырган өчен. Сый хөрмәтләренә барсына да бик ошады. Biz indi bir yaştan ileniştik. Bu mecliste biz en yaşları. Birimiz 19 yaşta, birimiz 20 yaşta ilenişkeniyik. Yine şundan beri yaşayız. İş kız üstürdük. İşisinde ılıtmışka oyak bastırdık. Bütünüsü de durmuşta. 7 anağımız var. Allah'a şükür bugün günde motor gına itip şöyle yaşayıp yatabız. Өлкәннәрнең тормышы безгә үрнәк. Алар көчләрен куеп, сәламәтлекләрен югалтып, төзегән тыныч тормыш бүгенге рәхәт яшәү өчен хәзергә буын рәхмәтле. Һәр өлкән кешенең җәмгыятьтә үзенең лаеклы урыны бар. Алан елга авылыннан килгән Таһир һәм Гөлбикә Сафиннар тумышлары белән шушы авылдан булсалар да, гомер иткән еллары Магнитогорск шәһәренә бәйле. Таһир абый калибрлар заводында зыянлы цехта эшли. Илнең алтын куллы мастер медаленә лаек була. Ә Гөлбикә апа балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе булып эшли. 3 ул үстергәннәр, бер оныклары бар. Олыгайган көннәрен исә туган авылларында каршылыйлар. Без икебез дә шушы авылныкы, авылда туып үскән, туып үстек. Аннан соң яшәбез җиткәч, мен 18 яшь булды, иптәшемә 25 яшь булгач, Магнитогорскига мин кияүгә чыгып киттем. И шунда гомер иттек. 47, 48 ел гомер иттек. Туган авылыбызны барыбер сагындык. Бер дә онытмадык, татар телләребезне дә һаман да сакладык. Сагындык, менә картагач бигрәк тә сагына башладык. Гомер буе ияләшкәннән берлеген бергә инде бәхетле булдык инде. Иптәшем икебез дә бер сүздә. Шулай тәрбияләдек бер-беребезне тыңлап. Бәйрәм тантанасында өлкәннәрне район башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Бу очрашуда безнең алтын һәм бриллиант
тойларын уздыручылар быел. Инде әйтүе генә җиңел, ә моның артында беренчедән гаилә, балалар, аларның тәрбия бирү, белем бирү, һөнәрлеккә өйрәтү. Икенчедән, кайда гына сез эшләмәс, сез үзегезнең вазифагызны шулкадәр яхшы итеп үтәп, һәм инде бүгенге көндә якты дөнья, матур тормыш, ул сезнең тырышлыгыгыз. Һәм инде бүгенге көндә сезнең балаларыгыз зур хезмәтләр куялар, һәм инде сез алар белән урланып яшисез. Сезгә минем теләгем беренчедән кырыштай сәламәтлек, булганның игелеген күрергә, табыннарыгыз мул булсын, балаларның игелеген күрергә, һәм инде сез кайда гына булмасыз, сезне һәрвакыт шулай хөрмәтләп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Сез булганда без матур итеп, тормыш итеп яшибез. Бергә булыйк, беребезне беребез хөрмәтләп яшәргә язсын. Бәйрәм белән сезне. Үзенең теләкләрен федераль салым хезмәтенең республика буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин да җиткерде. Ә иң өлкән пар буларак бәйрәмдә 66 ел гомер сукмагыннан бергә атлаучы Олы Шыңар авылыннан Раул Ибрай улы һәм Дания Сәлим кызы Хаҗиевлар катнашты. Алар үз чиратларында әле генә гаилә корган яшь пар Фаил һәм Алина Мәҗитовларга алтын киңәшләрен җиткереп, изге Коръән китабын бүләк иттеләр. Әлеге кичә дәртле җырлар, гармун моңнары белән үрелеп барды. Алтын парларга истәлекле бүләкләрен, изге теләкләрен үзләре эшләп чыккан оешма предприятие җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, балалары, онык-оныкчыклары да җиткерде. Алтын парларны тәбрикләү тантанасының тулы варианты Саба дулкыннары телевидениесының 9 октябрь чәршәмбе көн чыгарылышында 17 сәгать 30 минутта күрсәтеләчәк. Район башлыгы Рәис Миннеханов өлкәннәр көнендә 100 яшьлек райондашыбыз Нурия Шайдуллинаны да бәйрәм белән тәбрикләде. Аңа булган хөрмәт һәм рәхмәт сүзләрен ирештерде. Бүгенге көндә районыбызның иң өлкән кешесе Шәмәрдәндә яши. Ул Нурия Әхмәтҗан кызы Шайдуллина. Өлкәннәр көне белән Нурия әбине тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов үзе барды. Киң, иркен, затлы җиһазлары белән тулы йортта гасыр яшьтәше Нурия әби кызы Рәйсә апа белән яши. Район башлыгы белән алар озак сөйләшеп утырдылар. Үткән гомер юлларын онытмый әбекәй. Туган авылы Елышта 7нче сыйныфны тамамлагач, ул салым агенты була. Измә егете Захидулла белән өйләнешеп, Шәмәрдәндә яши башлыйлар. Бергә 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Шуларның бүген 3-се исән саулар. Ире турында да сагынып, уен көлке белән искә ала әбекәй. Бәгешчә булды ул. Эшләнгә тордым. Эшләмәсәң син берлек та карамасым ни торган. Бүгенге көндә Нурия Әхмәтҗан кызы бик бәхетле. Ул күзлексез укый, телевизор карый, дөнья яңалыклары белән таныша. Әле менә Казан белән Мәскәүне тоташтырган М12 юлыннан кызы Рәйсә белән Түбән Новгородка өлкән кызына кунакка барып кайтканнар. Гомер буе җырлап яшәдем ди әбекәй. Рәис Нургалиевич када җырлап күрсәтте. Бисен киттем, бисен җыратма. Әллә Казан, әллә Мәскәү, әллә Ленинградмы. Янәшәсендә кызлары Рәйсә, Резида, Сания йөгерешеп кенә йөриләр. Өлкәннәр көне белән котларга Казанда ДРКБда эшләүче оныкчыгы Ленарда кайткан. Я внук старшей дочери Саняпы, получается, Саня бабушка моя, Саняби, и вот как-то, да, приехал сюда поздравить уж сегодня, да. Ну вот сегодня приехал, да, сегодня, учитывая праздник такой большой, и у нас у бабушки уже в прошлом году был 100-летний юбилей, в этом году уже 101 год Алаберсаут исполняется, поэтому приехал поздравить не только ее, но и бабушку тоже. Тут у нас, как говорится, и тоже возрастные, поэтому уж приехал так на радостях поздравить, хотя бы быстро-быстро, учитывая то, что все-таки будний рабочий день, вот, нашел время приехать уж поздравить. Тиздән, ноябрь айында Нурия бигә 101 яшь тула. Без аның белән каба туган көнендә очрашырга дип саубуллаштык. Ул безне кул изәп озатып калды. Өлкәннәр көне уңайыннан бәйрәм котлауын һәр тармакта да эшләп чыкканнар кабул итеп ала. Бүләк күчтәнечләр дә мулдан өләшенә. Район хакимият йортыннан бер төркем җитәкчеләр, лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр янына барып, алар белән очрашып, аралашып кайттылар.
Өлкәннәр көне уңайыннан лесхоздагы кортлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләрне тәбрикләү тантанасының шаһитләре дә булдык әле без. Зур иркен залга биредә тәрбияләнүчеләр җыелган. Елның елында шулай кабатлана. Өлкәннәр көне алар өчен зур бәйрәм. Әби-бабайларыбыз аны көтеп алалар. Туганнарыбыз, балаларыбыз килмәс микән дип тә өметләнеп куя алар. Өлкәннәрне тәбрикләргә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов, социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, интернатның элекеге директоры Илһам Нургалиев, лесхоз авыл җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллин, район инвалидлар оешмасы вәкиле Мәгъсүм Галиуллиннар һәм волонтерлар килгән иде. Бәйрәм күңел җылысы белән оештырылган. Лесхоз авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре, үзешчән сәнгатьтә катнашучылар белән бергә әби-бабайларның күңеленә хуш килерлек җырлар башкардылар. Ә соңыннан һәрберсенә мул итеп тутырылган тәм-томлы зур пакетлар өләшенде. Барысы да канәгать калды. Әби-бабайларның хәлләре бер кеш, Аллага шөкер, төрле вакытта була инде. Авыртып та китәләр. Бүген Аллага шөкер, больница мазарларда кешеләр юк, безнең бөтенебез дә интернатыбызда. Әби-бабайларыбызга аеруча әйтәсе килә инде, саулык сәламәтлек телисе килә инде. Матур итеп менә шулай итеп интернатыбызда бер-беребезне аңлап, матур итеп яшибез, киләчәктә дә шулай итеп бер-беребезне аңлап, төрле чараларда катнашып, актив булып, бергә яшәргә язсын. Мен анда бик ошый, бик күңелле, бөтен начальство, бөтен директор да, ниде, кызлар да, бик столовойлар да бик яхшы, ашаталар, эшертәләр бөтенсе. Йоклаганда постельләрне алмаштырып торалар, барса да бик яхшы. Син күңелдән бик зур рәхмәт итәсе килә. Гомер юлларында күпме борчулар, кайгы-хәсрәтләр кичергән, яшәү ямен югалткан өлкәннәребезнең бүгенге көндә бу йортта язмышлары җайланып, матур яшәүләре үзгәләнгән йөрәккә дәва булды. Дулкын радиосы өлкәннәр көне уңайыннан ел сайын районның кайгырту фондына игәнә акчалары җыю максатыннан радиомарафон уздыра. Быел да студиябыз кунаклар кабул итеп өлкәннәребезгә бәйрәм кәефе бүләк итте һәм авыр хәлдә яшәүче әби-бабайларга, гаиләләргә акчалата акча җыюда ярдәм күрсәтте. Фондка акча кертүне оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр үзләренең бурычы итеп саный дисәк тә ялгыш булмас. Шул рәвешле алар авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм кулы сузып игелекле гамәл кыла. Марафон барышында өлкәннәребезгә карата бик күп җылы сүзләр, котлаулар да яңгырады. Районыбызның барлык өлкәннәрен бүгенге матур бәйрәм белән котлыйм. Матур картлык, балалар, оныклар игелегендә яшәргә язсын дигән теләктә калам. Халыкны социаль яклау идарәсе өлкәннәребез белән тыгыз элемтәдә торучы оешмаларның берсе. Игътибарга мохтаҗ әби-бабайларыбыз социаль хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итеп аларның ярдәмен тыя ала. Өлкәннәребез хөкүмәтнең даими кайгыртуында. Безнең Балкыш халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгендә 166 өлкән кеше исәптә тора. Аларга бер шәфкать туташы һәм 33 социаль хезмәткәр хезмәт күрсәтә. Радиомарафонда мәдәният йортлары каршында эшләүче өлкәннәр ансамбле вәкилләре, табиблар, үрнәк гаиләләр дә чыгыш ясады. Şırtır sava çeşmeleri, zilfir sava zilleri, İçesinden su kıyılma dağlar, şurada mine tuğun hikaye. Районның кайгырту фондына шактый күләмдә физик һәм юридик затлардан игъанә акчалары күчерелде. Алар авыр хәлдә булган мохтаҗларга тапшырылачак. Көн озын барган марафонга район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Каримов йомгак ясады. Район җитәкчелеге предприятие, учреждение, оешма җитәкчеләренә һәм коллективларына, кече һәм орта бизнес вәкилләренә, үзләрендә эшләп чыккан лаеклы ялда булучыларны һәм пенсиягә чыкканнан соң ликвидацияләнгән оешма өлкәннәрен тәбрикләгәннәре һәм кунак иткәннәр өчен шул ук вакытта районга күчеп кайткан өлкәннәргә хәер хаклы булып, бәйрәм күчтәнәчләре өләшкәннәре, мөмкинлекләреннән чыгып финанслары белән бүлешкәннәре өчен зур рәхмәт белдерә. Алга таба да үз табышларыгыз белән бүлешеп, ярдәм итеп
яшәргә һәм зур уңышларга ирешергә язсын диелә рәхмәт сүзендә. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Укытучы булу фәрештәләр язып бетерә алмаслык изгелек. Әлеге игелекле һөнәр ияләре иртәгә 5 октябрьдә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Саба район мәдәният йортында укытучылар көне уңаеннан үткәрелгән бәйрәмнән алдагы хәбәребезне тәкъдим итәбез. Укытучы иң авыр, иң катлаулы, иң кирәкле, шул ук вакытта иң гүзәл һөнәрләрнең берсе. Укытучыдан башка төрле һөнәр кешеләре генә түгел, укытучылар үзләре дә булмас иде. Укытучы чын мәгънәсендә һөнәрләрнең һөнәре. Саба район мәдәният йортында үткән бәйрәмгә районыбыз мөгаллимнәре сөенеч, горурлык хисләре белән килделәр. Шул ук вакытта күңелдә башланып киткән уку елына карата өметләр дә, максатлар да бар иде. Районыбыз мөгаллимнәрен иң элек Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Җаваплы һәм игелекле эшләр башкарган хезмәтләренә бик зур бәя бирде, рәхмәт сүзләре җиткерде. Дөрестән дә укытучысыз тормыш юк. Уку гомер буе ничә яшьтә булсаң да, бүгенге көндә кая булсаң да, инде алып бүгенге көндә өлкәннәребезне тормыш үзгәрде, бөтенесе интернет аша, бөтенесе компьютер аша. Инде син нинди яшьтә булсаң да үзгәрәсе туры килә. Шуның өчен Сезне белән бергә халык белем ала, һәм инде сездән зур кеше юк. Бәйрәм барышында иң алдыңга тырыш, үрнәк мөгаллимнәрне сәхнә түренә дәштеләр. Аларга Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов хөкүмәт бүләкләрен тапшырды. Шуларның берсе Килдебәк урта мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты фәннәре укытучысы Мөнирә Хилалетдинова. Аның укытучы булып мәктәп бусагасын атлап керүенә 35 елга якын вакыт үткән. Үз һөнәренә бөтен күңелен, йөрәк җылысын биреп эшләгән укытучы өчен укучыларының имтиханнарын югары балларга бирүләре, бәйгеләрдә җиңүләре зур горурлык. Мөнирә Солтанбәк кызына Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының Мәгариф отличнигы дигән күкрәк билгесе тапшырылды. Мәктәпкә килгәнемә быел 34 ел булды. Августның 15-ндә беренче тапкыр Лисхоз орта мәктәбендә эшли башладым. Хезмәт юлымны шунда башладым. Һәм аннары дәвам иттем Килдебәк орта мәктәбендә. Алдынгы менә шушы әгәр дә укытучыны дирекция, ата-аналар, укучылар аңласа, шушы югары дәрәҗәгә ирешеп була. Һәм чыннан да менә бу укытучының гына мин хезмәте дип уйламыйм, ул бергә берләшеп эшләгән нәтиҗәсе һәрвакыт. Укытучылар бәйрәме барышында остазлар белән бергә яшь укытучыларның да хезмәтләре бәяләнде. Республика осталык бәйгеләрендә яхшы нәтиҗәләргә ирешкән мөгаллимнәрнең хезмәтләрен бәяләп, бүләкләр тапшырганда хезмәттәшләренең көчле алкышлары да иңнәренә канат куйды. Укытучы һөнәренә тугры булып калу өчен кешедән тырышлык, сәләт һәм иң мөһиме балаларны чын күңелдән ярату сорала. Күпләрнең яраткан укытучысы Миләүшә Моратова сәләтле балалар мәктәбендә директор урынбасары булып эшли. Ул күпләрне белем иленә алып кергән мөгаллимә дә. Мин Яшаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлап, 94 елда Иләбәр башлангыч мәктәбенә эшкә кайткан идем. Менә шуннан соң инде 30 ел үтеп киткән. Хәзергә инде мин хезмәт юлымда Иләбәр башлангыч мәктәбеннән соң Саба гимназиясендә эшләдем, Саба урта мәктәбендә эшләп алдым. Хәзер сәләтле балалар мәктәбендә директор урынбасары булып эшлим. Бик сагынам балаларымны, хәзердә менә күбрәк кәгазьләр белән эшлисе була, балаларны күбрәк яратам икән. Балаша хыялын чынга ашырып, укытучы һөнәрен сайлаучыларның берсе Фируза Яруллина. Ул Лисхоз урта мәктәбендә 4нче елын башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли. Мин балаларны бик яратам, алар белән бик кызык, бик рәхәт. Без аларның белән бер волнада бергә инде бер-беребезгә булышып, бер-беребезне аңлап шулай эшлибез. Мин укытучы һөнәрен сайладым, үземнең беренче укытучым кебек, минем дә укытучы булып эшлисем килде. Үземнең мечтам диегәндә балачактан буласы килгән бәләкәй генә хыялым ия. Укытучылар бәйрәме барышында районыбыз укытучылары, балалар бакчаларында эшләүчеләр бүләкләнде. Мәктәп, балалар бакчаларының тәҗрибә участокларының җәйге эшчәнлекләренә нәтиҗә ясалды. Җиңүчеләр игълан ителде. Иң күп уңыш җыйнап алучылар Икшермә кадет мәктәп-интернаты белән Иләбәр авылының Умырзая балалар бакчасы булды. Иң яхшы укыту тәҗрибә участоклары дип Саба урта мәктәбе һәм Байлар Сабасының Кыңгырау балалар бакчасы участоклары табылды. Бәйрәм Татарстанның халык артисты Вадим Захаров концерты белән төгәлләнде. Бер баш яхшы, ике баш тагын да яхшырак.
Уйла интеллектуаль уенында исә башлар күп булган сайын тагы да яхшы. Районыбызның күркәм гаиләләре өчәр буын берләшеп, акыл, гыйлем, тапкырлыкта көч сынашты. Гаилә җылысы исеме белән оештырылган бу чара Яшьлек яшьләр үзәгенең грант проекты кысаларында үтте. Сабантуй комплексы бүген ишекләрен киң ачып, гаиләләрне каршы алды. Күңелле бәйрәмгә килгәннәре йөзләреннән күренеп тора. Барың бергә җыелу аларны уйла интеллектуаль уенына ашыктыра. Әдәм баласы бәхет дигәннәрен кайларга гына барып күзләмәсен, ул аны бар бит гаиләсендә, өендә таба ала дигән бер фәлсәфәче. Бәхетне гаиләдән табу өчен анда мәхәббәт, аңлашу, бер-берне хөрмәт итү, гармония булуы да шарттыр. Килешәсезме? Бүгенге уенымызда катнашучы гаиләләрдә һичшиксез мондый асыл сыйфатлар яши. Әйдәгез, уенчыларыбыз белән якынрак танышыйк. Районыбыз авылларыннан килгән 5 гаилә дә өчәр буынны берләштерә. Әби, бабай, әти, әни, оныклар. Тимошыктан Биктимеровлар, Хаҗиевлар, Нуруллиннар, Кырбаштан Тимирхановлар, Собадан Захидуллиннар. Район башкарма комитетының ЗАГС идарәсе җитәкчесе Гөлнар Шафикова бүген уенчылар сафында. Гаиләсе, әти-әнисе белән бергәлектә шушындый чарада катнашуына ул бик шат. Иң мөһиме, гаилә елы районда истәлекле булып, төрле проектларны гамәлгә ашырып, күп гаиләләрне җәлеп итеп, матур гына узып бара. Һәр бәйрәмне үткәрүчеләр Сабан муниципаль районы башкарма комитетының спорт һәм яшьләр үзәге, шулай эшләрдә урнашкан яшьләр үзәге һәм әлбәттә безнең Хәят хатын-кызлар оешмасы. Алар һәрдаим шундый чаралар үткәреп торалар. 24нче ел гаилә елы булгач, шундый күп матур проектлар үткәрделәр, алар тарафыннан да үтте. Һәм әлбәттә республика районда андый чаралар бик күп булды. Бүгенге уенда әлбәттә мин кунак буларак та, үзем катнашучы буларак та шакырылдым. Һәм үзебезнең гаиләбез белән сөенеп килдек. Һәм әлбәттә Тимошевларның булуы миңа тагын да күңелемә рәхәтлек бирә. Бөтен гаиләләргә, оештыручыларга зур рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм әлбәттә рәхәтләнеп ял итеп, матур итеп, шушы очрашу безнең күңелләрдә шундый матур мизгел булып калсын. Уйла интеллектуаль уены 3 этапны кылачлый. Аларның һәр кайсында һәр командага берәр сорау бирелә. Җавапны төп өстәл белә алмаганда башкаларның очко алу мөмкинлеге бар. Баллар алма белән исәпләнә. Иң күп алма ияләре җиңүче була. Сорауларга килсәк, алар гади түгел. Гаилә учагы, ир һәм хатын-кыз мөнәсәбәтләре, мәхәббәт, балалар тәрбиясе, буыннар бәйләнеше, матур традициялар турында. Мәсәлән, җитлекми туган сабыйны ерак тарихта безнең әби-бабайларның үз савыктыру чаралары булган. Аңа җавапны 3нче өстәл бик төгәл итеп бирде. Безнең уйлавыбызча ул булай булган. Сыйык камырга сабыйны тыгып алганнар һәм пишкә тыкканнар. Шушында бик әйбәт кенә формалашкан бала, баш рәвешендә, гәүдә рәвешендә формалашкан һәм исән-имин генә үскән. Гомумән алганда, гаиләләребез алып баручы Миләүшә Якупова тарафыннан яңгыраган бер генә сорауны да җавапсыз калдырмадылар. Үзләренең өстәлләрендә алма исәбен арттыру өчен бар белем гыйлемнәрен эшкә җиктеләр. Тапкыр җаваплар Нуруллиннар, Шафиковларны берләштергән өстәлдән күбрәк яңгырады. Алар җиңүче дә булды. Бер-беребезне тыңлап, матур сорауларга җаваплар бирдек. Һәрберебез үзебезнең кичерешләр белән уртаклаштык. Сораулар үзенчәлекле итеп төзелгән иде. Тарихи сораулар да булды. Гырыф-гадәт йолаларны саклау йөзеннән оештырылган сораулар да булды. Һәм кызыклы өлешләре дә булды. Һәрберсе шушы гаилә мәсьәләсенә кагылышлы булды. Һәм алар матур итеп йомгаклау өлешендә һәрбер кеше үзенең шәҗәрәсен белергә тиеш, әби-бабайларын белергә тиеш, үзенең телен, динен, милләтен саклап, мин татар дип горурланып яшәргә тиеш дигән нәтиҗәгә килдек без. Гаиләнең йозагы өлкән буын. Алар бүген уен барышында да үзләренең активлыкларын күрсәттеләр. Тарихи сорауларга да беренчеләрдән булып җавапка күтәрелделәр. 20нче гасырда күршеләрне үзара якынайткан төп чыганак ни ул дигәндә Сәрия апа өлгер булды. Şapkalı beylerinde. Ona benim şimdi tütün şapkalıydı durmadan. Ondan sonra terezelerde
Сәрия апа үзе дә гаилә уты ягып, аның җылысын саклап яшәүче гомер юлдашы. Әни, кайнана, әби. Гомеремнең күп елы шушы колхоз ашханасында эшләп узды инде. Хәзерге вакытта без бик бәхетле гаилә булып яшибез. Минем 3 балам бар, 2 малай, 1 кыз тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә безнең 8 оныгыбыз бар. Мин аларны тәмле ризыклар белән сыйлыйм. Үзем пешеренергә бик яратам. Гаиләнең җылысын бер-береңә хөрмәт, бер-береңә ышану, бер-береңә юл куя белү саклый. Һәр даим балалар белән бергә бер бөтен булып яшәү. 4нче өстәлнең өлкән буыны Рәшит абый белән Вера ханым бүгенге уенның исемен чын мәгънәсендә тоеп яшәүчеләр. Алар яшьлек гомерләрен читтә уздырып, өлкәнәйгәч нигез җылысын сагынып кайтучылар. Бүгенге көндә Кырбашта торалар. Шәмәрдәндә 25 ел яшәдек. Безнең 2 улыбыз бар. 2 киленебез бар, 4 оныгыбыз бар. Без шулар белән гөрләшеп, бергә яшибез. Алар бүгенге көндә Шәмәрдәндә яшиләр. Без Кырбашта авыл нигезен бетермик дип шунда кайттык. Бүгенге көндә балаларыбыз белән шунда алар безгә килеп торалар һәр даим. Без аларны көтеп торабыз, тәмле ризыклар белән сыйларга тырышабыз. Шулай итеп яшәп ятабыз. Эльвира Захидуллина шушы күркәм гаиләләр арасында иң яшь әни булуы белән аерылып торды. Аларның гаилә стажы 10 ел. 3 баласы, әни, әнкәе белән алар уенда бергәләшеп катнаштылар. Матур тәэсирләрен җиткерделәр. Бүгенге уенга безне чакыргач һәм аның темасы гаилә учагы, гаилә җылысы дип аталган тема икәнен белгәч, инде без бик сөенә әлеге чакыруны кабул итеп бирергә килдек. Бик теләп катнаштык. Мин биредә үземнең 2 әнием, әни һәм әнкәй белән катнаштык. Һәм үзебезнең балаларыбыз белән катнаштык. Безгә әлеге уен бик ошады, бик мавыктыргыч, кызыксынучан, бик яхшы итеп әзерләнгән иде. Биредәге шулай катнашкан кешеләр белән дә аралашу, шулай күңелле итеп бәйрәм итү безнең күңелләребезгә хуш килде. Тормыш девизым: гаилә бәхете язгы ташы түгел, үзе килмей, юллар ярмыйча. Аның өчен бергә җиң сызганып көрәшергә кирәк армыйча. Бик күңелле булды инде, оештыручылар супер дип әйтәсем килә инде. Кайнар чәй дә бар, авыз итәргә ризык та бар. Бик матур, бик оешкан төстә барды. Сораулары бик мәгънәле, гел гаилә турында инде. Безгә бик ошады сораулары. Менә яшьләргә дә үрнәк булыр да инде ул. Борынгы заманда да искә алу булды бит инде ул. Менә гаилә елы инде Аллага шөкер бик әйбәт бара. Гаилә, менә минем 1 улым бар, 1 кызым бар, бөтенесе дә гаиләле. Алган балаларым бар. Кызым, олы кызым, алган кызымның улысы да шәп китеп гаиләле булып яшәп тора, бала үстерә. Мин бүгенге көндә 7 онык әбисе, дәвәнисе булып торам. Өлкәннәр янәшәсендә яшьләргә дә бик күңелле булды бүген. Алар өчен мондый чараларда катнашу яңалык кына түгел, ә үсәргә, белем тупларга, гыйлем арттыруга этәргеч тә. Уйла интеллектуаль уены ул үзе бер мәктәп. Сораулар бик авыр булды. Мин 2нче елга менә моннан кайтып китәчәкмен, күп итеп укыр өчен. Укыйчакмын һәм 2нче елда шушы сорауларга әйбәтләп җавап бирәчәкмен. Әлеге уенда катнашып, мин үзем өчен гореф-гадәтләр турында, ниндидер мәдәни, тарихи фактлар турында бик күп мәгълүмат алдым. Миңа сораулар бик ошады, алар бик оригинал иде минемчә. Күп уеннарда катнашкан бар иде, ләкин менә шушы уйла интеллектуаль уенында шул кадәрле эчтәлекле сораулар иде, бер кайчан да мондый сорауларга җавап эзләгәнем юк иде минем. Иң ошаган сорау фронтка киткән малай турында. Бу сорауны ярты ел буе уйлаганнарын белгәч, мин тагын да күбрәк шаккаттым. Безнең районда шундый гаиләләр өчен уеннар үткәрелгәнгә мин бик шат, миңа бик шаты. Шәмәрдән яшьләр үзәге Татарстан Республикасының яшьләр сәясәте учрежденияләре арасында үткәрелгән грантлар конкурсында гаилә җылысы дип исемләнгән проект белән грант ота. Әлеге проект кысаларында бүген үткәрелгән чарада гаиләләрне буыннар чылбырында күрү безне шатландыра, диде җитәк
җитәкче вазифаларын вакытлыча башкаручы Алиса Гомәрова. Һәм ул катнашучыларга ихлас теләкләрен җиткереп, истәлек бүләкләрен тапшырды. Районның Хаят коммерцияле булмаган оешмасы җитәкчесе Гөлнара Габдрахманова яшьлек үзәгенең Уйла проектына, шулай теләктәшлек белдерүләренә шат кына. Мондый берләшүләр уенның дәвамлылыгына ышаныч арттыра. Менә безнең районның оешмасы, яшьлек командасы безнең проектка шундый вашык булып, үз грант проектына кертергә булды. Без ул аларның инициативаларына бик рәхмәтлебез, чөнки ул проект ничә еллар буе без аны район буенча, Татарстан буенча үстердек. Һәм менә шулай, әйдәгез кызлар, без дә сезне үстерәсебез килә. Әйтүчеләр беренчедән менә яшьлекләр булды, аларга аның өчен бик зур рәхмәт. Һәм менә шул грант кысаларына кергәч, безнең идеология, философия кергәч, шул кысаларга кергәч, без бик бәхетле, Аллаһка шөкер, менә тагын бер тапкыр ул уенны үткәреп булды. Һәм шундый матур гаиләләр белән очрашып, танышып, матур сорауларыбызны яңгыратып, кешенең йөрәкләренә үтеп калган дип инде ышанып калабыз. Һәм киләчәктә Алла бирсә, безнең яшьлек оешмасы белән һәм бүтән отделениялар белән инде эшләрбез дип ышанып калабыз инде. Ышаныч төшенчәсе киң кырлы. Менә бу гаиләләрне дә бүген шулай бергә җыю, аралаштыру, буыннарны очраштыру аларның киләчәген ышанычлы итә. Гаилә җылысын саклап, әбиле, бабайлы, әтиле, әниле, нәсел дәвамчылары, балалар белән гөрләп яшәүләргә ни җитә. Ә хәзер махсус хәбәребезне игътибарыгызга җиткерәбез. Это татарстанский боец с позывным «Молния». Еще недавно он проходил курсы военной подготовки на полигоне под Казанью. И вот уже прославился тем, что спас 16 боевых товарищей. Это аудиосообщение он отправил своему брату. Никто не рисковал, брат, зайти в эту лесопосадку, пацанов оттуда вытащить. Вот клянусь, никто, ни один человек, ни одна душа не рисковала. Твой брат просто, я не рискнул, я просто зашел, всех пацанов оттуда выдернул и все. Свежие эмоции «Молнии» практически сразу после того, как он сделал то, на что никто другой не решился. Секрет успеха «Молнии» в отличной подготовке. В Татарстане он подписал контракт и прошел специальные курсы, где опытные бойцы, уже побывавшие в зоне СВО, научили его премудростям военного дела. Как быть незаметным для врага, обходить ловушки и как оказывать первую помощь. На Сафте были бывшие вагнерцы. Они нас очень сильно и хорошо обучили. Там даже были позывные, я даже их отсюда могу поблагодарить. Рафа был, счастливчик был, зверь был. Очень сильные, хорошие люди были. Они тоже войну все прошли, эту войну. У них тоже свои ранения. Но они тоже в нас очень много вложили. Вот кто проходил в Казани Досафт, я это могу на все 100 сказать. Даже тупые там могли что-то научиться. Самые вот слабые там уже становились сильными. Боец подчеркнул, что эта подготовка не только дала ему необходимые навыки, но и помогла обрести уверенность в себе. Весь секрет в том, что это не теория, а практика, проверенная бойцами СВО. Обучение краткое, но очень насыщенное. Всего за 5 дней контрактники осваивают тактику действий в группе, основа оказания первой помощи, выбор позиции для стрельбы и другие важные навыки. Самое главное, я знаю, что мы за правдой стоим. А они за что стоят, вот это я до сих пор не могу понять. Энджи Графиева, Фаниль Мухарлямов, Анастасия Миронова. Новости Татарстана. Бүгенгә дип әзерләнгән яңалыклар менә шулар иде. Хөрмәтле мөгаллимнәрне иртәгә билгеләп үтеләчәк һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Эшегездә уңышлар, тормышларыгызда иминлек телибез. Өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Тәҗрибә, киңәшләре, гомумән үзләре булганнар өчен өлкәннәребезне хөрмәт итик. Аларга рәхмәт сүзләребезне күбрәк әйтергә, игътибарыбызны бирергә онытмыйк. Үзебезне, якыннарыбызны саклыйк. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.